Кадерле дустым, бүгенге күңелле әлифба дәресендә синең белән язу турында сөйләшербез. Мин Гөлфия апа, сине кайнар сәламлим. Яле, башлыйк. Без дәрестә синең белән төрле хәрефләрне язабыз. Игътибар ит, татар сүзләрен төрле хәрефләр белән язып була. Ягъни, менә бу гарәп язуы. Бөек шагыйрь Габдулла Тукай гарәп язуында язган. Менә бу латин хәрефләре. Бу язу белән каһарман шагыйрь Муса Җәлил язган мәсәлән. Ә без хәзер куллана торган язу кириллица дип атала. Китапханәләрдә бу язулар белән күп китаплар бар. Син дә барып кара әле. Ә бүген дәрестә язу сүзендәге я хәрефен өйрәнербез. Ул калын да, нечкә дә була ала. Яле әйтеп карыйк. Я. Яле тагын бер. Я. Менә шулай. Хәзер нечкә генә әйтеп. Афәрин. Калын сүздә я. Ябалак. Яфрак. Ярма. Кул яулык. Нечкә сүздә яшел. Яшен. Бияләй. Ярату. Туган телебездә сөйләшеп, матур итеп язып, ватаныбызны яратып яшик. Ә кулга каләм алып язуга күчкәнче, әйдә, җыр тыңлап алыйк әле. Яшен-яшнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Яшен, яшни, яңгыр, ява сүзләрендә дә я, авазларын ишетергә була.
Әйдә, язуга күчик. Иң беренче басма хәреф. Бер сызык туп-тур итеп аска кадәр төшәбез. Яхшы. Хәзер бу сызыкның өстенә 1,5 ай кебек кенә түгәрәкләп сызык сызабыз. Ул аның уртасына кадәр бара. Игътибар ит әле. Сызыкның башыннан башлыйбыз, аны әз генә түгәрәклибез дә уртасына китереп куябыз. Менә шулай. Хәзер аның ятып тора торган таягы бар. Әйдә шуны сызып куйыйк әле аска таба. Менә шулай. Афәрин, менә синең басма я хәрефе килеп чыкты. Әйдә хәзер язма хәрефне язып карыйк. Монсын инде астан башлыйбыз, ыргактан. Әйдә әле, менә бер ыргакны түгәрәклибез дә өскә менгереп җибәрәбез. Кулыңны җибәрмичә генә түгәрәкләп куябыз уртага таба. Афәрин. Уртадан тагын өскә менеп китәбез. Менә шулай. Хәзер менә шушы сызыкны аска төшерәбез. Һәм тагын бер ыргак ясап куябыз. Менә бит, булдырдың. Яле бер шигырь. Дөрес итеп утырып, язам җайлап, матурлап. Ярамый бит дәфтәргә төшерергә каратап. Апам әйтә хәрефләр тигез генә язылсын. Синең язган язуны бар кеше дә танысын. Ягымлы дустым, син һичшиксез тырышып язасың. Яныңда ярдәмчеләрең дә бардыр. Бәлки син үзең генә тырышасыңдыр. Ничек кенә булмасын, син иң үзенчәлекле язучы. Әйдә нәтиҗә ясыйк. Я хәрефе калын сүзләрдә я дип, ә нечкә сүзләрдә я дип укыла. Менә шулай. Син инде бик матур сүзләр дә белдең. Ә киләсе дәрестә без синең белән тагын бик кызыклы хәрефләр өйрәнербез. Хәзергә мин синең белән саубуллашам. Күчтәнәч карыйбыз. Киләсе дәрестә көтеп калам. Сау бул. Хәрефләр дә бетте. Хәзер нәрсә өйрәнәм инде? Кызым, нәрсә булды? Ник кәефсез син? Хәтир. Адам башлап bütün хәрефләрне өйрәнеп бетердек инде. Синең белән шундый күңелле хәреф төшерергә. Балакай, борчылма. Алар хәзер барысы да синең дусларың инде. Син үзең дә зур үстең. Әтти без бит инде я хәрефенә килеп җиттек. Дөрес. Тукта, сабыр ит. Мин бит сиңа күчтәнәч алып килдем. Менә бу безнең нәселдә саклана торган тылсымлы әкиятләр китабы. Тылсымлы! Әйе, кызым, тылсымлы. Әйдә мин сиңа бер әкият укыйм. Әзерме? Әйе. Яшәгәнди булгандый бер кечкенә ябалак баласы. Юк, ул бер үзе булмаган. Аның әнисе дә бар икән. Ләкин бу төнне аның әнисе ябалак малайны калдырып ауга киткән ди. Шулай итеп, кара орманда күзләрен ялтыратып бер агач ботагында утыра ди ябалак баласы. Бер заман бик көчле яшен яшнәп яңгыр ява башлаган ди. Яшен һаман туктамый ялтырый да ялтырый икән. Әти, алар нәрсә булган? Хәзер сабыр. Агач ботагындагы ябалак малай куркуыннан яшел ширемгә килеп төшкән. Караса, ике түгәрәк ялтырый ди. Ябалак малай bütün көчен җыеп шунда атлаган. Ә бу бары тик күрше Ярканат малай икән. Сәлам дуска Ярканат. Сәлам ябалак, ни эшлисең монда? Һаман ышып йөреп туйдырды. Бераз булса да яшел ширемнән йөрим дип төшкән идем әле, дип җавап кайтарган ди ябалак малай. Алдала инде. Яшеннән куркып килеп төштең бит. Дип әйтүе була, яшен тагы да катырак ялтырап, күк тагы да катырак күкрәп куя. Шул тавыштан куркып, ябалак белән Ярканат бер-берсенә якынрак килеп утырганнар ди. Үзләренең алай якын килеп утырганнарын сизмичә дә калганнар. Юк, болай булмый. Бу куркуны берәр нәрсә эшләтергә кирәк. Әйдә, әнинең даруы юк микән? Карап карыйк әле. Белмәгән даруларны эшәргә ярамый. Әнә тегендә бер авыл күренә. Әнием әйтә, анда бер әбинең өендә ярангөл үсә ди.
Шул ярангөлнең яфрагын капсаң, бер нәрсәдән дә курыкмаячаксың дигән иде ди. Әйдә алайса, ыштык дип, ябалак белән ярканат авылга табашканнар. Узыша ышалар ди булар. Уйный ышканда яңгыр туктаганын сизми дә калганнар. Шулай итеп аларга ярангөлнең яфрагы кирәк тә булмаган. Алар икесе бергә булганга бер нәрсәдән дә курыкмаганнар. Яңгыр туктаганын күреп, кабат өйләренә таба юл тотканнар ди. Шулай итеп, әкият тә бетте. Tamam, diğer kızım, әкияттән нәрсә аңладың? Мин аңладым, бер нәрсәдән дә куркырга кирәкми. Дөрес, әгәр дә яныңда ышанычлы дусларың, туганнарың, якыннарың булса, сиңа яңгыр да, җил дә, давыл да берсе дә куркыныч түгел. Иң мөһиме, бер-береңә ышанырга һәм хөрмәт итәргә. Әйе, шәп әкият булды бу әти. Ә син шушы әкият аркылы нинди хәреф өйрәнгәнне аңладыңмы соң? Юк. Ябалак нинди хәрефкә башлана? Я. Дөрес. Ярканат нинди хәрефкә башлана? Я. Дөрес. Яшен нинди хәрефкә башлана? Я. Яран гөл исеме нинди хәрефкә башлана? Я. Яңгыр нинди хәрефкә башлана? Я. Дөрес. Я русчага тәрҗемә итсәк әле я хәрефеме мин булып чыга. Тик мин дип я дип мактанып йөрергә ярамый, аңладыңмы? Я. Дуслар, без сезнең белән бергәләшеп, инде күңелле әлифбада хәрефләр өйрәнә, алфавитны төгәлләдек, я хәрефенә дә килеп җиттек. Әти, хәзер нәрсә эшлибез? Кызым, борчылма, илдәшеп шөгыльми. Күз күрер. Әйне хәрефләрне өйрәнгәч, аларны ижекләп, укый, яза белергә дә кирәк. Бәлки, шунысын эшләп карарбыз дип әйтте ди. Дуслар, безгә лайклар куюыгызны дәвам итегез, чөнки һәрбер хәрефне кат-кат карап була. Мин сезне яратам. Лайк. Афәрин кызым, бирбишне. Төшереп бетердек бу хәрефләрне. Мин ял итәргә, йокларга яратам. Хая, моны төшермиләрдер дип уйлыйм, төшермәгез моны. Безнең хәрефләр бетте, без хәрефләрне төшереп бетердек.